Тапшыруны башлап барча тамашачыларыбызны да сәламлибез һәм экраннар алдына хөрмәтле милләттәшебез Галимов Нил Хусаин улын чакырып алабыз. Бүген ул үзенең матур 60 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Гөләндәм Фәритовна, ул Руслан тормыш иптәше Ләйсән, оныгы Амелия, кызы Гөлназ, оныклары Айдар һәм Амира котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Сөекле ирем, синең хакта кайсы ягыңны алмыйм, гел мактап кына сөйли алам. Син авылда туып үскәнгә бик эшчән, кулларыңнан гөлләр коела торган ират. Мин синең яныңда үз-үземне бәхетле итеп хис итәм. Ә бу исә һәр хатын-кызның хыялы. Бәйрәмеңдә ярату сүзләремне дә ишет. Озак еллар торгач, гаиләдә мәхәббәт хөрмәткә күчә диләр. Без байтак еллар яшәсәк тә, мин һаман сиңа гашыйк булып яшим. Чәчкәләребезне, балаларыбызның бәхетенә төренеп, хәзер инде әби-бабай статусында йөртеп, бергәләп, тигезлектә 100-гә кадәр яшик кадерлем. Син минем бәхет шәшәгем, син кыю бөркеткәем, син миңа күктән язылган иң олы бәхеткәем. Алда балалар бәхете татып яшәргә язсын, элек булган кайгы хәсрәт барысы артта калсын. Озак еллар иңне иңгә куеп гомер итәбез, шөкер, гомерләрнең менә уртасына җитәбез. Котлы булсын юбилеең, бергәләп бәхет билик, синең бәйрәм хөрмәтенә матур җырларны бирик. Кадерле тиебез. Бу тормышта ни белгәннәребез синең өйрәтүең ярдәмендә. Син безне эшләргә дә, кешеләргә карата гадел булырга да өйрәттең. Без синең алда мең бурычлы. Киләчәктә дә әниебез белән безне матур килеш каршы алып, озатып гомер сөрсәгез иде. Әтиебез, әзрәк тынып ал да, утыр әле килеп яннарга. Бүген керсен олы шатлык белән тынычлыгы синең җаннарга. Бик күп еллар безнең яныбызда яшәяле биреп дәрт, көчен, җаныбызны өзеп бирергә дә жәлләмәбез әткәй синең өчен. Менә синең матур юбилеең, чәчләреңә бәсләр кунганнар, нишләптер бит сабыр күзләреңә яшьләр бүген әткәй тулганнар. Моңай мали гомер узадыеп, шөкер бүген чаба оныклар, көтсен алда бүгенгегә кадәр килеп җитә алмаган шатлыклар. Куанычлар берсе артыннан берсе киреп торсын туган өемә. Утыр әле, әзрәк ял итеп ал, сөю белән кара күземә. Хөрмәтле Нил Хусаинович, бала оныкларыгыз һәм тормыш иптәшегез сайлаган җырны да сезгә бүләккә тапшырабыз. Кабул итеп алыгыз. Тәкләп син алып чыктың безне, олы юлга тормыш юлына. Синең үрнәгеңдә яшәгәндә, сынатмабыз гомер буена. Туган көннең иң зур кунагы син, кадерле без газиз кешебез, киң күңелле сабыр әтиебез, рәхмәт әйтеп сиңа яшибез. Кадерле без газиз кешебез, киң күңелле сабыр әтиебез, рәхмәт әйтеп сиңа яшибез. Тормышыбыз җайлы гына бара, әтиебез терәк булганга, якты йөзе җылы сүзе белән яшәүгә